Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağına yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf adetlerimizni saklap kalığı için şaktı işler başkara. Alar bilen biz sizin de tanıştırıp barabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Jır yulga şakırdı. Bizge şır bilen jırını, jır bilen şırını tuturu jetmeyi. Hem mine siz şu işe tutunup, bek zor iş işlisiz, yollarınız oңсыңсыңды. Yangı yol Tatar milli medeni üzegine 23 yıl. Birinci başladık mekteplerden. Tabıp özümüzün Tatar okutucularını. Qaybışda Akkalfaq uyuşması şenligi. Munda yerib biz birinchidan ko'ngil tinchlig'i olamiz, qo'l ishlari ishlab. Ol her kimge yardımga kile. Вообще сара ушундай тырыш киши. Тырыш киши. Кишиден калмаска, кишиден алдан барыга. Оренбург театры яңа сезонын açtı. Bizning bu ayda premyera bo'lacak. Tagı da bir spektakl hazırlayacağız. Ansa endi balalar için. Xatirlesegіз, uzgan tapşırılarımızın birisinde Tatarlar alğa, Tatarlar birleşiriz degen jırlar turunda söyleyen edik. Alarını tınlağaç, milletin, tilin bilen gururlanu hisleri ikileti arta. Gümmen tiren məğnəli sözler, sıfatlı key bir qayşanda bir taraf kaldırmay. Әлігі жырлар турында сюжет эфирға шыққаш, редакцияға шалтыратулар, өз фикірлерін білдірушілер де көп болды. Алар арасында yazушы Айдар Хәлим де бар еді. Сөз оңайынан Татарлар бірләшігі жырының сөз авторы да ол. Біздің редакция тағын yolға шықты. Жыр артынан. Қой барсақ, қойда болсақ та жыр бізні ұзата бара. Жыр болғаш юл ұзынлығы да сезілмей, рухи күш те арта. Бүгін міне шолыға юл тұтабыз. Һәм юлдашыбыз әлбәттә инде жыр, сыйфатлы жыр. Таңларда зірләшігіз, Татарлар бірләшігіз. Әлегенә яңгыраган җырны Чаллы шәһәрендә яшәп гомер итүче Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре, җырчы Асия Әхмәтшина башкара. Менә хәзер без аларның йортында тапшыруларыбызның берсендә бу җыр хакында сөйләгән идек. Хәзер аерым тукталырга булдык. 1990 еллар башында киң мәйданнарда халкыбызны берләштерү ролен үтәгән җыр ул. Бер телдә сөйләшегез, Татарлар Biz bit анда бардык татар халкының горур милләт икәнен, тарихын сөйләп аңлатып, язучылар белән бергә. Син бит биткән кеше түгел, күзеңне аш татар дигән уй белән біз бик күп җирләрдә йөрдек. Татарстанның бөтен районнарында, Казахстанда байтак җирдә булдык. Пермь өлкәсендә, Чиләбеләрдә, Петербургта. Бу сүзләр үзеннән-үзе җыр сорап тора иде ди Асия Әхмәтшина. Көй авторы Асия ханымның ире, танылган композитор Васим Әхмәтшин. Бик тиз туды ул җыр. Бу җыр тиз туды. Без исән дигән җыр. Ул да шулай тиз туды. Васим Әхмәтшин иҗат иткән без исән җыры да халыкка шактый таралып өлгерә. Җырчылар арасында да популярлык казана. Ул бөек татар җырчысы Хайдар Бигичев тарафыннан да башкарыла. Аны Татарстанның атказанган артисты Айдар Габдинов та җырлый. Әлеге җыр сүзләренең авторы язучы Айдар Хәлим шигырьләрнең туу тарихы белән дә таныштырды ул безне. Сүзне залга керә торган ишек төбендә башлавыбыз да юктан түгел. 80-89 елларда әле шу басып торган урынымда ике җырымны минем без исән дигән җырым һәм Татарлар берләшегез дигән җырларым туды. Баскан җирдә. Баскан җирдә. Компьютер янына барып җитеп яза башлаганда бу шигырьләр әзер иде инде ди Айдар Хәлим. Татарлар берләшегез җырының беренче атамасы чакыру, аннан ул талантлар берләшегез дип үзгәртелә, соңрак Татарлар берләшегез дигән исем белән атала. Ул әгәр дә дөресен әйткәндә, татар халкына Татарстанга суверенитет, Татарстанга халыкара субъект дигән исемне алып килгән җыр. Ул шул кадәр киң таралды, киң күтәрелде. Ул халыкның үзенә күрә милли гимнна әйләнде. Исеме генә түгел, бу җырга язылган көйдә ике төрле яңгырашта. Берсе Васим Әхмәтшинныкы булса, икенчесе композитор Флюра Талипова вариантында. Иман нуры булып тамсын, Коръәнгә
күз яшебез. Флюра Талипова композитор, җырчы, 150ләп җырга көй язган, Айдар Хәлим шигырьләренә 20гә якын җыр иҗат иткән, шуның 5-се сәхнәгә чыкты ди ул. Татар язмышы шуларның берсе. Татар язмышы имгәнми бер яуда да. Бу шигырь бик нык ошады миңа. Һәм сәгатендә, минутында, секундына мин җыр язып куйдым. Менә шушы татар язмышын яздым да Айдар абыйга шалтыратам. Айдар абый тыңлалым әйтәм. Менә шушында җыр тулы. Айдар абый тыңлады да. Шәп булган бит сеңлем. Күздән яшьләр чыкты диде. Бу тема шул хәтлем кирәк, чөнки халыкны күтәрәсе килә. Халыкка шундый җырларны җиткерәсе килә. Мин бер вакытта да җыр язам дип утырмадым ди Айдар Хәлим. Шулай да 10ннан артык шигыренә язылган җырлар киң танылу тапкан. Һәм иң мөһиме, аларның берсе дә халкыбызны битараф калдырмый. Бизисән дигән җыр, аны бик халык ярата, шулай ук аны Минтимер Шәймиев ярата. Шәймиевның миңа карата бик кызыклы, шул кадәр тирән мәгънәле, бары тик шушы Бизисән җырына багышланган шәхси хаты бар. Безне талап bir kim bayılmadı, bir kim bayılmadı, sen күрсәң, biz şuna bay, çünkü tağman taraf, milletimiz işi, biz isen, biz isen, biz... Benim enim Rus, etiyim Tatar. Şulay da менә шушындый кеше була торып, менә шушындый җырлар язгач, мин горурланам. Аз гына булса да үзебезнең милләтебезгә шушындый иштәлектәге җырлар белән үземнең өлешемне, үземнең ролемне үтәйсем килә. Җыр милләтне күтәрүче иң төп чара, мәңгелек байлык. Татар баласы татарча җырлаган вакытта, татарча сөйләшкән вакытта татар милләте бер кайчан да бетмәячәк. Гөлия Садыкова, татарлар, Чаллы. Ташкент өлкәсенең Яңгы юл шәһәрендәге татар милли мәдәни үзәге менә инде 23 ел дәвамында татар мәдәниятен, телен һәм гореф-гадәтләрен саклау буенча эшчәнлек алып бара. Аның агъзалары үз эшләренә зур мәхәббәт һәм җылылык белән карыйлар. Әйтергә кирәк, булар барысы да аның рәисе Әнисә Гатауллина тырышлыгы белән башкарыла. Нәфис һәм сөйкемле, әмма шул ук вакытта көчле хылыклы. Ул барлык чаралар һәм үзәк эшчәнлеге белән уңышлы җитәкчелек итә. Тулырак киләсе видео язмада. Ел сайын үткәрелеп, кунаклары бөтен Ташкент өлкәсеннән җыелучы Сабан туй, татар теле дәресләре, төрле уртак бәйрәмнәр һәм чаралар дисеңме, булар барысы да Яңгы юл шәһәренең татар үзәге рәисе Әнисә Гатауллина җитәкчелеге белән уза. Ул 1953 елның 21 апрелендә Фергана өлкәсендә туган. Яңгы юл шәһәрендә аның балачагы уза һәм ул шушында төпләнә. Мин 8 классны битергәннән соң безнең азык авкат техникумына кирдем. 15 яшымда. Шул вакытта мин инде иптәшем белән бер техникумда укыдык. Аның белән тагы бер бар танышып и гаилә курдык. Гаиләдә 2 сабый ир һәм кыз бала туа. Бу елларда Әнисә ханым иминиятләштерү өлкәсендә башта инспектор, аннан баш белгеч һәм Ташкент өлкәсе буенча директор урынбасары булып эшли. Туган тел һәм мәдәнияткә мәхәббәт аны гомере буе узатып килә. 1997 елда Әнисә Гатауллина инициатив төркем белән бергә татар мәдәният үзәге төзәргә карар кыла һәм аның беренче утырышында уздыра. Без шәһәребездә Birinci başladık məktəblərdən. Табып үзебезнең татар укытучыларны, алар белән бергәлектә 4 мәктәптә без ачтык татар кичкенә группларны. Бүген аның җитәкчелегендәге татар үзәге Үзбәкстанда иң актив мәдәни үзәкләрнең берсе. Аны хөрмәт итәләр, бәялиләр дә. Ә һәр башлангычында аның гаиләсе терәк. Милли чараларда катнашалар, көч дәрт бирәләр. 20 ел эшләп җөрим менә безнең иптәш белән. Һәммә нагрузкалар, һәммә эш, һәммә ни шул иптәшемдә. Шуның өчен без менә бу безнең эшләрне һәммәсен
Unuqlarga kaldırmakçı Atayım garmunçe, aniyem jırçe, min de bima qarab, biuçe bilsam idi. Biz tıpır, biz tin tatıp, bir başlasak bik tizgina bulma bizni to'xtatib. Лейсена Садретдинова, Сарбинас Каримова, Татарлар, Ташкент. Hürmetli tamaşaçılar, siz Tatarlar tapşırın karıysız. Programımızın ikinci өлüşünde. Кайбышты Аккалфак оешмасы эшчәнлеге. Монда йөреп без беренчедән күңел тынычлыгы алабыз, кул эшләре эшләп. Ул һәркемгә ярдәмгә килә. Вообще сара шундай тырыш кеше. Тырыш кеше. Кешедән калмаска, кешедән алдан барырга. Оренбург театры яңа сезонын ачты. Безнең бу айда премьера булачак. Тагы да бер спектакль әзерлек җансы инде балалар өчен. Милләтебезне, телебезне саклап калырга, ата-бабадан буыннан буынга сакланып, күчеп килгән гореф-гадәтләрне яшь буынга җиткергә кирәк дибез. Бу юнәлештә Аккалфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары оешмасы эше бик нәтиҗәле. Җәмгыятьнең Кайбыш районындагы бүлеге дә бу өлкәдә бик яхшы гына эшләп килә. Кайбыш кызлары бию төркеме, Җәүһәр җыр төркеме, оста куллар түгәрәге оештырганнар. Күптән түгел генә зал тутырып спектакль куйдылар. Кайбыш районыннан Эльвира Хөснетдинова. Сәйет Шакуровның «Тол хатыннар, тол кызлар» спектакле бу. Аккалфак оешмасы аны җиңүнең 75 еллыгына куйган. Премьераны караганда тамашачылар күз яшьләрен тыя алмый. Бүген Аккалфак кызлары җыелышып, шул хакта тәэсирләре белән бүлешә. Кайбыш районындагы спорт комплексының бер бүлмәсендә әнә шулай еш очраша алар. Бәйләү эшләре белән дә шөгыльләнәбез, менә чигү эшләре белән дә шөгыльләнәбез. Менә шушындый ясау әйбер серләренә дә өйрәнәбез. Аккалфакка йөри башлагач, менә бер эшем бар иде, белмидем. Мунчала бәйле белмидем. Ветераннар советы җитәкчесе булып эшләгән Әлфия апабыз бар иде, тагын берсе. Менә ул безне мунчалар бәйләргә өйрәткән иде. Җәмгыятьтәге хатын-кыз проблемалары, гаилә, кызлар тәрбиясе, милли гореф-гадәтләребезне югалтмау һәм яшь буынга тапшыру. Булар барысы да Аккалфак оешмасы җилкәсендә. Татар кызлары һәр эштә дә уңган булырга тиеш. Мисал өчен, биредә калфак чигү буенча мастер-класслар да уздыралар. Кул эшләренең күбесенә Кайбыш районының Борондык авылы Аккалфак оешмасы җитәкчесе Зөлфия Софиуллина өйрәтә. Мин чигәм дә, бәйлим дә, тегәм дә, газетадан әйберләр дә ясыйм, мачалкаларда үрәм. Калфакларны менә кызыктым шуны хәтле ясарга өйрәнергә. Бер карадым компьютердан, ике карадым, башта аңламадым. Мәйтәм туктале, моның видеосы юк микән? Видеосын карадым да, аңладым, ничек ясарга икәнне, шуннан ясап карадым инде. Менә кызларга да өйрәттем менә монда килеп. Биредә һәркем үзенә җан азыгы таба ала. Шуның өчен дип күпләр очрашуларга хәтта төп эшләреннән соң килергә дә әзер. Мин Кайбыш үзәк балалар китапханәсендә китапханәче булып эшлим. Кайбыш районында оешкан Аккалфак оешмасына бик теләп йөрим. Без монда өлкән апаларыбыздан кул эшләре эшләргә өйрәнәбез. Үзебез генә күңелле кичләр утырабыз, кул эшләре эшлибез, бергә менә спектакльләр куябыз. Узган ел Кайбыш районыннан ерак түгел картлар йортына уйыкбашлар, башмаклар бәйләп, мунчалалар ясап тапшырганнар. Концертта куйганнар, физик мөмкинлекләре чикле балаларга да бәйрәм ясаганнар. Быел Нурлат балалар йортына барырга ниятлиләр. Бу изге эш булу белән бер рәттән яшьләргә милли һәм әхлакый тәрбия бирүдә. Аккалфак оешмасының Кайбыш бүлегенә 20дән алып 85 яшькә кадәрге ханымнар йөри. Кәефне күтәрергә йөрим, картаймас өчен йөрим. Яшьләр белән очрашу өчен йөрим. Менә шулай. Без монда күчеп килдек Каргандадан 2003 елны. Әлфия Нәбиевна безне белеп алды да инде чакырды йылышка. Керсәм анда бар да безнең кебекләр җыйналган. Шунда артистлар турында да, Галия Кайбец турында да инде бик күп сөйләдек инде. Йырларында йырлашкаладык. Кайбыш районында нинди генә чара булса да Аккалфак кызлары катнаша. Күптән түгел мәдәният йорты хезмәткәрләре белән берлектә кичке уен уздырганнар. Татар егете, татар кызы, мәктәпкәчә балалар белән дә чаралар оештырганнар. Әле иң шәп дәвани дигән конкурста әзер, киләчәктә үткәрербез диләр. Аккалфак оештыру эшләрендә дә, җырда һәм биюдә дә сынатмый. Аккалфак хатын-кызлары төрле җыр һәм бию төркемендә катнашалар. Үзебезнең Кайбыш авылында гына да җыр төркеме, җыр Җәүһәр төркеме бар. Һәм шулай ук бию Кайбыш кызлары ди исемле бию төркеме бар. Кайбыш кызлары төркеме Балкышта катнашып,
Татарстан Республикасы буенча лауреат булдылар. Әлеге сөлге чигән биюе белән 7 октябрьдә Кайбышның ак калфак ханымнары Казанга килергә тиеш булган. Соңгы вакыйгалар белән бәйле чара онлайн уза. Шулай да башкала сәхнәсендә чыгыш ясау хыялы әле күңелләрендә. Киләчәк конкурсларда да уңышлар телибез. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Кайбыш районы. Сәяхәтебезне дәвам итәбез. Казакстан Республикасының Нур-Султан шәһәрендә гомер итүче Гөлнара Отипова медицина фәннәре кандидаты, данлыклы табиб, эшкуар, меценат. Аның һәрбер минуты санаулы. Буш вакытта исә ул спорт белән шөгыльләнергә, тәмле итеп милли ашлар пешерергә дә ярата. Гөлнара Даниф кызы ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә дә булыша. Тырыш һәм олы йөрәкле милләттәшебез белән якыннанрак Таңсылу Насирова таныштырыр. Утепова Гөлнара Даниф кызы табиб юлын Ташкент медицина институтыннан башлый. Күз табибы була. Соңрак 1994 елда Көкшетау шәһәрендә үз дәвалау бүлмәсен ачып җибәрә. Аннары Петропавловск, Щучинск, Көкшетауда оптика салоннарын кыра. 1997 елда яңа башкалага Нур-Султанга күчеп килә. 2000 елда Гөлнара ханым башкалада хастахана нигезли. Бүген исә алар калада 3. Һәрбер шифахана күп профильле булып санала. Бирдә балалар табибы, гинеколог, косметолог, невролог, офтальмолог, эндокринолог һәм башка табиблар хезмәт итә. Җанны биреп төзелгән эш мул җимеш тә китерә. Һәрбер килеп кергән кеше биредә яшь килүчеләр рәтендә. Хезмәттәшләр 1 ел гына түгел, 23 ел рәттән эшлиләр. С Гульнарой Данифовной работать легко. То есть она человек, который всегда идет вперед. Поэтому мы не стоим на месте, развиваемся, обучаемся. Шуны да әйтеп китәргә кирәк, Гөлнара Даниф кызы ятим балалар йортында күп еллар меценат булып тора. Шулай ук ул Дарига Назарбаева нигезләгән Асыл бала фондында рәис буларак хезмәт итә. Бирдә алар авыру һәм ярдәмгә мохтаҗ балаларга булышалар, төрле чаралар, бәйрәмнәр оештыралар. Гөлнара ханым 2011 һәм 2014 елларда җирле татар үзәгендә җитәкли. Для меня была это большая честь, что мои татары здесь, в Казахстане, выбрали меня в качестве председателя. И я провела определенное время, определенную работу. Я провела 2 сабантуя, и причем 2 сабантуя, которые были республиканского уровня. Гөлнара Утепова тамырлары белән Башкортстанның Нефтекамск шәһәреннән, соңра гаиләсе белән Казакъстанның Көкшетау каласына күчә. Гөлнара ханымның әти-әниләре бүген дә Көкшетауда яшиләр. Быел аларның бергә гомер итүләренә 55 ел булачак. Вообще сара шундай тырыш кеше. Тырыш кеше. Кешедән калмаска, кешедән алдан барырга. Гел, чтобы ол алдагына булсын. Ол кичкенә вакытта да скамеечку поставит и как будто что-то продает. Гөлнара Даниф кызы гомере буе татар булуы белән горурланып яши. Шул ук вакытта ул үз үскән җирен, Казакъстанны бөтен тәне, җаны белән ярата. Улы адымнар белән атлап баручы милләттәшебезнең хыялы улын лаеклы алмашка тәрбияләп, гомерлек эшен тапшыру һәм әлбәттә һәр вакытта үз эшеннән тәм табып яшәү. Таңсылу Насырова, Татарлар, Нур-Султан шәһәре, Казакъстан. Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбур дәүләт татар драма театры 31 сезонын ачып җибәрде. Гадәттәгечә театр яңа сезонын яңа спектакль белән башлады. Тамашачыга Туфан Миңнуллин әсәре буенча куелган Җан кисәккәй музыкаль комедиясе тәкъдим ителде. Оренбурдан безнең хәбәрчеләребез репортажы. Яңа театраль сезонда тамашачылар өчен нәрсә карау мөһим түгел, иң мөһиме алар өчен залдан артистларны сәхнәдән карау. Битлекләрдә яңа театр сезоны башланды, әмма ачылыш көнендә эмоциялар барыбер иң якты булды. Тамашачылар бу көнне шатлыкларын яшермәделәр. Ниһаять, алар тере тамаша күрә алдылар. Оештыручылар куркынычсызлык чараларына зур игътибар бирделәр. Залда тамашачылар аз түгел, әмма социаль дистанция үтәлгән. Артистларга бу чикләүләр берничек тә комачаулый алмый. Уйнау рәхәт. Минем ул гомердә шулай мин үземне чын күңелдә менә шундый активный иде. Русча башлый, активный дип шуш үземне менә тутам инде. И менә бу рольдә мин үземне тоже шулай ук тутып уйнарга тырышам. Минем бармакларым иректә.
Бу фантастик хикәя авыл яшьләре, әкияти урман ияләре, шүрәлеләр белән танышудан башланып китә. Драматург иҗат иткән шүрәлеләр Тукайның урман ияләреннән һичшиксез аерылып торалар. Киресенчә, спектакльдә алар кешеләр тормышына милләтебезнең сафлыгын, сабырлыгын, тәртиплелеген, матурлыгын саклаучылар булып килеп керәләр. Туфан Миңнуллинның «Җан кисәгем» әсәрен сәхнәләштерү режиссерның күптәнге хыялы була. Бүгенге көндә духовность белән без духовность сораштырсам, бер инде кимәлгә барып җитәрләр икән дигән сорау белән куйдым инде. Һәм ул безнең моны шүрәлеләр, бу безнең ата-бабаларыбызның рухы. Бу елны театрга Оренбургның Ростроповичлар исемендәге сәнгать институтын тәмамлап 2 яшь артист килде. Аларның берсе Рита. Театрда әле 2 ай гына эшли. Образга керергә аңа әкиятләр ярдәм итә. Мин карадым опера «Лесная сказка» дигән шүрәле. Карадым аларның пластикасын, ничек менә үзен тоталар һәм укыдым татар халык иҗатын шүрәлеләр турында. Тибайский колледж искусств тәмамладым, Башкортстанда театральный бүлекне, театральное отделение. Үзем тумышым белән Оренбургской областьтан, Орскийдан булам. 2 ел эшлим, и 2 ел эчендә шул беренче зур ролем. Шүрәле ул тамашачыларның яраткан һәм кечкенәдән әниләре сөйләгән әкият. Шуңа да артистларның уйнавын күзәтү алар өчен мавыктыргыч. Ләйсән Билбулатова театр иҗаты буенча булачак педагог. Сәхнәдә ничек актерлар эшлиләр, ничек алар сөйлиләр, бик кызык миңа. Мин үземне уйма алам. И һәм сәхнәдә аны күрсәтәм. Кайчан мине укытучылар сорасалар, менә булай ишетә, мин менә ул спектакльдә мин менә алай итермен дип. Менә шул булыша, шуңа күрә күп театрларга, спектакльләрне карарга тырышам. Ноябрь һәм декабрь айларында театр яраткан тамашачылары өчен тагын берничә премьера әзерли. Антон Финкның пьеса буенча эшләнгән «Иремне яхшы кулларга бирәм» дигән комедия. Аны мин куйдым. Ул шулай ук безнең бу айда премьера булачак. Тагы да бер спектакль әзерлибез, анысы инде балалар өчен. Шулай ук бу 2 премьерадан тыш киләсе елга 3 олылар һәм 1 балалар спектакле куярга планлаштыралар. Оренбургдан Фирүзә Абсалямова, Татарлар. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыруы һәр вакытта сәяхәттә. Әле алда күпме ачылмаган төбәкләр һәм шәхесләр бар. Исәнлектә күрешергә язсын. Сау булыгыз.